Хәзер игътибарыгызга Роза Хафизованың «Күңел күзе» дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Шулай ук Дания Нурлы укуында яңгырый. Ландышлар чәчәк аткан чакта, Камил әтисе белән урманга китте. Әтисе юлда ук кисәтте үзен. Урман зур, серле ул. Күңел күзе белән карасаң гына бөтен нәрсәне күрерсең диде. Камил көлеп үк җибәрде. Кешенең күзе маңгаенда гына була, күңелнең күзе булмый да әле диде. Әтисе каршы килмәде. Ансы шулай-шулайын. Тик күңел күзе белән карамасаң, маңгай күзе берни күрми ул. Шуңа күрә борынгылар маңгай күзе ботак тишеге дигәннәр диде. Урман аларны тын гына каршылады. Бик-бик наратлар кымшанмый да утыра иде. Камил өскә карады. Агач башлары сизелер-сизелмәс кенә селкенәләр. Әйтерсең, үзара ни турындадыр сөйләшәләр. Алардан да өстә зәп-зәңгәр күк. Агач башларына зәңгәр чатыр кырганнар диярсең. Ни турында сөйләшәләр икән бу агачлар? Бик беләсе килә иде моны Камилнең. Ул уфтанып әтисенә карады. Әтисе зур шуланың. Агачларның ни турында сөйләшүен дә аңлыйдыр. Камил түзмәде. Әти, агачлар ни турында сөйләшәләр дип сорады. Әтисе үз алдына елмаеп куйды. Улының башыннан сыйпады, туктап калды. Яле, икәүләп тыңлыйк. Әнә, ишетәсеңме? Агачлар безгә әйтәләр. Рәхим итегез. Хуш киләсез урманга диләр. Тик агачларның ботакларын гына сындырмагыз. Чәчәкләрне төбе тамыры белән үзмәгез. Үләннәрне таптамагыз. Юкса урман кырыр диләр. Камил ышанырга да, ышанмаска да белмичә әтисенә карап торды. Агачлар шаулавын ни кадәр генә аңларга теләсә дә, булмады. Кәйфе китте. Әтисе улын аңлый иде. Синең кәйфең кырылмасын. Агачларның теле чынлап та юк. Аларны аңлар өчен синең күңел күзең булырга тиеш диде. Камил озак кына эндәшми барды. Аннары кисәк туктап калды. Әти, агачлар кошчыкларны, киек җәнлекләрне кыерсытмаска да кушалардыр әле, иеме? Аннары әтисенә охшатып, баш бармагын өскә күтәрде. Шу, әйдә тагын тыңлыйк. Шул чак нарат башыннан нәрсәдер шапылдап җиргә төште. Камил сискәнеп китте, әтисенә йылышты. Әтисе көлеп җибәрде, кулы белән нарат ботагына күрсәтте. Ана, күрәсеңме? Тиен шаян сикерә. Синең урманга килгәнеңне күргән ул. Танышырга тели. Камил нарат кәүсәсенә сарышкан тиенне күреп алды. Нәни генә бер йомгак, кыйрыгы үзеннән дә зур. Тиен үзенең җитезлеген Камилгә күрсәтергә теләгәндәй, бер ботактан икенчесенә сикереп уйнады. Аның уйнавын карап тору кызык иде. Әнә ул ал тәпиләре белән нарат күркәсен эләктереп алды да, әйләндереп, тулгандырып карагач, җиргә атты. Камил көлеп җибәрде. Тиен, мин сиңа тимим. Аның тавышын ишетүгә тиеннән җилләр исте. Камил аның кая китеп югалуын күрми дә калды. Ул үзенең иптәшләре янына китте, диде әтисе. Камил яхшы малай, урман җәнлекләренә тими дип әйтергә. Камилнең бик тә күңеле булды. Урманга эчкәрәк кергән саен берән-сәрән ландыш чәчәкләре очрый башлады. Камил сакланып кына берничә чәчәк өзеп алды. Тамырлары белән йолкымады, күпләп тәзмәде, юкса урманда чәчәкләр бетәчәк. Өзгәннәрен
әнисенә алып кайта ул. Йөри торгач, зур гына аланга килеп чыктылар. Аланның бер ягында төз наратлар, икенче ягында аппак каеннар тезелгән. Әйтерсең лә, аппак күлмәкләрен киеп, кызлар түгәрәк уйныйлар. Каеннар гаҗәеп матур иде. Камил түзмәде, алар янына йөгерде, һәм йөгергән шәпкә кисәк туктап калды. Аптырап, әтисенә таба борылды. Яп-яшь бер каен урталай кайрылып сынган иде. Аның сынган урынында сап-сары булып каен суы каткан. Камил дә, әтисе дә каенны бик кызгандылар. Харап кына иткәннәр каенкайны. Каен суы эчәргә теләгәннәрдер инде. Ниндидер юнсез кешеләр узган моннан, диде әтисе. Камил кызганып каен кәүсәсен куллары белән сыйпады. Әз генә эчкәрәк узгач, тагын бер каен кәүсәсендә сап-сары катык күрделәр. Кемдер агачның кәүсәсенә балта белән чабып калын кирт ясаган. Шул кирткә каен суы тулып каткан иде. Каеннар авыртудан елаганнар да, яшьләре шулай катып калган, диде әтисе. Әйе шул, шәфкатьсез кешеләр узган моннан, начар кешеләр. Камилгә каеннар бик кызганыч иде. Ул бер сүздә эндәшми, озак кына уйланып барды. Урман авызына җиткәч, ябылдаш ботаклы карт нарат төбенә ял итәргә утырдылар. Камил наратның иркенләп, җәйлеп үскән ботакларына игътибар итте. Урман эчендәге наратның ботаклары очларында гына иш. Бу нарат үзе бер урман булып утыра. Улының бу соравы әтисенең күңеленә бик хуш килде. Урман эчендә агачлар бер-берләре белән ярышып үсәләр, кояшка үрләләр. Шуңа күрә аларның ботаклары өстә була. Аста ботак җибәрсәләр, аларга кояш төшми, аларга кояш кирәк. Бу нарат берсе белән дә ярышмый, иркенләп үсә, диде әтисе. Шул чак бер нәни генә кошчык Камилләр турындагы ботакка кунып, ярсып чыркылдарга тотынды. Камилләргә караганда оча-куна, ачулана чыркылдый. Камил белән әтисе тын да алмый кошны күзәтәләр. Кош чыркылдады да өске ботакка күчеп кунды. Шул чак аның янына томшыгына силәүчән эләктергән икенче бер кош килеп утырды. Әлеге ачулы кош үз телендә аңа нидер әйтте. Тегесе башын быргалый бер Камилгә, бер аның әтисенә карады. Ачулы кош яңадан аскы ботакка төшеп кунды һәм баягыдан да усалрак итеп чыркылдарга тотынды. Камилнең әтисе көлемсерәп куйды. Бу кош безгә моннан китәргә куша бит әле. Ачулана, мәгәен бу агачта аның уясы бардыр. Камил ашыгып әтисенең сүзен бүлде. Уясында балалары бардыр. Әнә, әти кош җим алып кайткан. Әйе, улым. Әйдә башка җиргә күчеп утырыйк. Юкса алар балаларын ашатырга, якын барырга куркалар, ябызны туздырмагайлары диләр. Камилләр башка агач төбенә күчеп утырдылар. Кошларга шул гына кирәк иде дә, шундук чыркылдаудан туктадылар. Ата кош җимен балаларына биреп, кире очып китте. Камил аларның ояларын күрергә теләп, текәлеп караса да күрә алмады. Кайтыр юлга чыккач, моны ул әтисенә дә әйтте. Әтисе аны юатып аркасыннан сөйде. Аның каравы урманны күңел күзе белән карарга өйрәндең. Кош оясын күрергә кирәкми дә.